Халыкара күргәзмәдә Россиядан 200-гә якын компания тәкъдим ителгән. Алар арасында Татарстанның 40 предприятиесе, вузлары, оешмалары, Казакстан белән инде күптәннән хезмәттәшлек итүчеләре дә, элемтәләр урнаштырырга ниятләүчеләре дә бар. Татарстан сәнәгатенең мөмкинлекләрен Рөстәм Миңнеханов тәкъдим итә. Аны 4 ил – Россия, Казакстан, Белоруссия һәм Кыргызстан хөкүмәте җитәкчеләре тыңлый. Готовы поставлять, очень хотим, Казахстане. Бүген сәнәгать алдында торган бурычлар хакында пленар утырышта сөйләштеләр. Михаил Мишустин уртак эштә төп юнәлеш дип технологияләр ягыннан бәйсезлеккә ирешүне атый. В рамках принятой концепции технологического развития мы активно готовим к запуску крупнейшие проекты, реализация которых позволит совершить мощный рывок по ключевым, наиболее наукоемким направлениям. Прежде всего, в станкостроении, в микро- и радиоэлектронике, в малотоннажной химии. В числе других отраслей это и строительство морских и речных судов, индустрия беспилотных летательных аппаратов и в целом гражданское авиастроение. Казакстан Татарстанның төп хезмәттәшләренең берсе узган ел товар әйләнеше 20%-ка артып 758 миллион долларга җиткән. Быел ул 1 миллиард доллардан артачак. Республика компанияләре Казакстанда уңышлы эшләп килә. Иң клачлы тәкъдим ителгәне КАМАЗ йөк машиналары. А сегодня мы говорим о серьезных проектах, которые связаны с автопромом. Это и чугунное литье, и главные передачи, и очень серьезные проекты в области нефтехимии. Значит, вот Денис Валентинович, вот при вас могу сказать, что по всем проектам здесь создаются все условия. Мы активно работаем. Хезмәттәшлекне арттыру өчен IT юнәлеш, төзелеш, авыл хуҗалыгы, хәләл индустриядә кызыклы тармак санала. Татарстан Русияның башка өлкәләренә һәм Казакстанның да регионнарына үз тәҗрибәсен күрсәтә. Еш кына ишетергә туры килә, Татарстан Русия өчен Казакстан белән эшен үрнәк итеп алып бара, һәм бу бик җаваплы эш. В том году открылся шинный завод в Казахстане. Узган ел Казакстанда шиналар заводы ачылды. Быел КАМАЗ заводы төзелеп бетәчәк. Бүген күргәзмәдә тәкъдим ителгән компанияләрнең кайберләре монда үз вәкиллекләрен ачты да инде. Уртак проектлар турында республика рәисенең Казакстан президенты Касым-Жомарт Токаев белән очрашуында да сөйләштеләр. Искренне от всей души рад вас видеть. Вы наш друг, товарищ, брат. Есть все основания подчеркнуть, что Безнең хезмәттәшлек үсештә дип әйтергә тулы нигез бар. Күп кенә зур проектлар уңышлы тормышка ашырыла. Машина төзелешендә Татнефть, КАМАЗ белән хезмәттәшлекне аерып әйтер идем. Товар әйләнеше үсештә аны арттыру өчен мөмкинлекләр әле бар. Наша задача, господин президент, не только чтобы крупный наш бизнес был представлен, не только торгово-экономические отношения, но и хотим, чтобы средние наши предприятия, малые наши предприятия активно работали с вашей страной. Бүген Татарстан вузларында 1200 казак студент укый. Бездә аларның милли мәдәни автономиясе дә эшли. Рөстәм Миңнеханов Казакстанда яшәүче 200 меңнән артык милләттәшебезгә булышлык өчен аерым рәхмәтен белдерә. Республика рәисе киләсе елга Татарстанда узачак зур халыкара чараларга әзерлек белән таныштырды һәм анда катнашырга Касым-Жомарт Токаевны да чакырды. Астанадагы күргәзмә 3 көн дәвамында эшләячәк. Ул яңа элемтәләр урнаштыру, ике як эчендә файдалы проектларны гамәлгә ашыру өчен нәтиҗәле мәйдан булыр дип өметләнәләр. Гөлназ Сайфетдинова, Адалия Тухбатова, Баурҗан Каҗаканов, Яңа Гасыр каналы.